Мы должны быть там, где плохо. Нисек манда, ниндей хәл бар, ниндей проблемалар бар. Мына келген икәнләргә. Яңа мәктәп кирәкме сезгә? Әдрәк куркам. Бик саф башкорт телен белмәйм. Шуңа мине бик әрләмәгез инде. А почему я так говорю? Потому что башкирская. Нимәне әйттем? Бүтән эш эшләнә. Вакыт юк бит. Язда эшләйм. Ят килә. Косаклагандар яратам. Кызмайсың, да, наша кызмайсың. Әйдәгез уйлайык мына. Аты терләп киттем. Это что, кумыс? Нет, это не кумыс, нет. Мына кемесе, шул коронавирустан куркмай. Безне башкорт теле, башкорт тарихы, башкорт әдәбияты берләштерә. Алга Башкортстан.